Махсус харби операцияда харби бурычларын үтәгәндә күрсәткән батырлыклары һәм фидакарьлекләре өчен Зәйнең 6 ир-егетенә һәлак булганнан соң дәүләт бүләкләре тапшырылды. Бүләкне район башлыгыннан геройларның якыннары кабул итеп алды. Заинский живот, настоящий патриот своей России, своей родины, своей малой родины Заинск. Поэтому я всем за это благодарен и низкий поклон. Тормыш давам итә. Яшәргә кирәк. Киткән җегетләребез өчен яшәргә кирәк. Шуңа күрә барыгызга ныклык телим, всем стойкости, терпения. Бу көнне батырлык ордены белән һәлак булганнан соң рядовой Сергей Горячев, прапорщик Эдуард Садыков, рядовой Дмитрий Смирнов, рядовой Иван Игнатьев, өлкән сержант Дмитрий Киселев бүләкләнде. Ефрейтор Николай Фроловның әти-әнисенә батырлык өчен медале тапшырылды. Һәлак булган хәрбиләр 1 минут тынлык белән искә алынды.